قد أفلح المؤمنون. Менә бу хәл минем хатынымның әтисендә булган иде. Ул бала очракта әтисен тыңламыйча кайдыр качты, китте. Киткән вакытта моңарга әтисе кычкырып җибәрде, аягыңны сындырды. Ни кызык? Кире кайтканда машинасы да килеп чыкты, аягын да сындырды. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Кешеләрне каргаучылар, ди, кыямәт көндә шафаатчылар да, шаһадат бирүчеләр дә булмаслар. Бу хадис Муслимдә килә. Һәм бер галим менә бу хадисны аңлата. Ягъни кыямәт көне ул шаһидлек тә бирми. Һәм әлбәттә шафаат та кыла алмый. Әгәр дә бу дөньяда каргаучы кешеләр, каргаучы, проклинающие или какие-то молитвы плохие говорящие кому-то. Менә шул кешеләр алай булмыйлар, ягъни кыямәт көндә шаһидлек тә бирмиләр, һәм әлбәттә шафаат та кыла алмыйлар. Һәм менә бу хадисны бер галим аңлата. Дөньялыкта ди, кешеләрне күп сугучы, кыямәттә дә алар хакында яман хәбәрләр белән шаһадат кылыр. Кешеләргә гел яманны күргән, алар өчен яманны теләр. Шуңа күрә андыйлар кешеләргә шаһид тә, шафаатчы да булмыйлар. Шаһадат кылу хаклыкка нигезләнергә тиеш. Хаклыкны эшләргә тиеш. Әтеге бит үз хисе белән. Бу исә кешеләрне гел сугып йөрүчеләрдән була алмый. Кемгә дә булса, шафаат кылу рахимлек һәм аңа изгелек теләүгә нигезләнә. Бу сыйфат та кешеләрне каргап йөрүчеләрдә булырга мөмкин түгел. Андый кеше кардәшләре өчен изге дуа кыла алмый. Әлбәттә беләбез, әгәр дә без үзебезнең кардәшебез өчен дуа кылабыз, яныбызда фәрештә торып басып торган фәрештә сиңа да шул булсын. Шуңа күрә әгәр дә үзеңә җәннәт телисең, кардәшеңә дуа кыл. Әгәр дә үзеңә үй телисең, кардәшеңә дуа кыл. Әгәр дә үзеңә яңа машина телисең, кардәшеңә дуа кыл. Янында булган фәрештә сиңа да шул булсын дип дуа кылып торыр. Инде әгәр дә фәрештә шулай дисә, Аллаһ бирсә, безгә хәерле булса, ул нәрсә безгә әлбәттә барып җитәр. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям башка хадисендә безгә аңлата, мөселман башкаларны сугучы да, каргаучы да, фахиш та, бузык телле дә була алмый. Имам Ахмад һәм Тирмизидә килгән бу хадислар. Әлбәттә хадисне, хәзер әйткән хадисны сез бөтенегез беләсез. Мөселман, ләкин шул хадис телдә генә калырга тиеш түгел. Ул безнең гамәлләребезгә чыгарга тиеш. Мөселман ул шул кемнең кулыннан һәм теленнән башка мөселманнар имин булдылар. Бу хадис Бухаридә һәм Муслимдә килә. Балаң булсынмы? Хатының булсынмы? Күршең булсынмы? Намазда торган кеше булсынмы? Ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллах әйткән кеше булсынмы, хәтта син аны белмәсән? Һәм моннан да тыш мөселман булмаса да бездән гел игелек булырга тиеш кешеләргә. Чөнки алар безгә карап, кардәшләрем, ислам динен карап аңлыйлар. Алар безгә карап, менә бу ислам дине дип аңлыйлар алар. Шуңа күрә без бөтен кешегә мәрхәмәтлек һәм игелек күрсәтергә тиешбез. Авыр. Әгәр дә берсе сугып җибәрсә сине, әйтеп карале шул каршыга теге бер матур сүз. Авыр. Шундый сүз белән кайтарасы килә башлый. Кайда тренажер? Тренажер иде, кардәшләрем, хатын. Менә хатынга ул начар сүз әйткәндә игелек белән кайтарга тырыш. Балаларың тыңламыйча йөрсәләр, аларга игелек белән кайтарга тырыш. Менә ул син көн сайын тренажер булып тора. Әлбәттә һәр бер кешедә ачу чыгарга мөмкин. Ләкин сез ул кыйссаны беләсез. Мәккәдә булганда басып торам, полицейский басып торам, теге бер Бангладештан таксист барып бара икән. Полицейский әйтә, бу якка бар ди, бу якка бар. Теге әйтә, юк, минем документ бар ди. Мин дә туры барам ди. Анда кешеләр ди, кая барасың? Уң якка борыл ди. Теге тагын туры барасы килә, полицейский ачуланды. Капотына сугып җибәрү булды. Нәрсә әйтте дип уйлыйсыз? Аллаһ яһдик ди. Аллаһ Тәгалә сине туры юлга күндерсен. Ашу чыгарга мөмкин. Кышкырырга да без мөмкин. Ләкин кышкырган вакытта
нинди сүз белән кычкырабыз, нәрсә әйтәбез? Менә мөһим. Чөнки бөтенебез кеше, ачуланырга мөмкин. Иң кимендә әгәр дә инде файдалы сүз, игелекле сүз әйтә алмыйсың икән, игелек белән кайтара алмыйсың икән, эндәшмә, зыян китермә. Чөнки зыян китермәсән, инде синнән файда бар дигән сүз. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Һәр мусульман өстендә садака бирү изге бурыч булып тора" ди. Сорау бирәләр. Әгәр дә ул аны булдыра алмаса, чамасы булмаса, үз хезмәте белән кәсеп итсен, үзенә дә файда китерсен, садакасын да бирсен. Әгәр дә моны да булдыра алмаса дигәч, хаҗаты төшкәнгә ярдәм итсен. Моны да булдыра алмаса, кешеләрне яхшылыкка өндәсен. Әгәр дә монысын да булдыра алмаса дигәч, Пәйгамбер Мухаммад әйтә, зыян китермәсен ди. Зыян китермә. Ул бит җиңел нәрсә түгел. Менә иртә белән торып уйлап карагыз. Бүген мин 24 сәгать зыян бер кемгә дә китермим. Сүз белән булсынмы, гамәл белән булсынмы? Кардәшләрем, авыр. Чөнки ачулап тәҗибәрәсен, әйтеп тәҗибәрәсен, иртә белән торсан теге күкәй пешерелмәгән булса инде, хатынга да авыр сүз әйтергә мөмкин. Мин бит эшкә барам инде. Әгәр дә күлмәк үтекләмәгән булса, монда да әйтмичә кара әле. Зыян китермичә кара әле. Моннан да тыш, кардәшләрем, каргауга карата бер махсус кешеләр бар. Мондайды тагын да мөһимрәк карарга кирәк. Тагын да зур игътибар белән ул кешеләргә тагы да ярамауның дәрәҗәсе үсә. Каргауның дәрәҗәсе үсә. Ягъни каргарга ярамый дигән сүз. Ул беренче сахабалар. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, "Минем сахабаларымнан берсендә сүкмәгез" ди. Әгәр берегез Ухуд тауы кадәр алтын зурлыгында садака бирсә дә, ул сахабалар биргән бер уч алтынга да һәр яртысына да тормас ди. Бухарида һәм Муслимда килгән хадис. Галимнәр, матур хикмәтле сүз бар, галимнәрнең итләре агулы диләр. Үлгән кеше турында начар сүз сөйләмәгез дигән сүз бар бит. Аның да, кардәшләрем, асылы бар. Пәйгамбер Мухаммад әйтә, мәйетләрне сүкмәгез, чөнки алар үзләре хәзерләнгән нәрсәгә алар ирештеләр инде. Аларга җәзалары бирелә инде. Син дә моннан тыш нитмә, сүкмә аларны. Бу хадис, кардәшләрем, Бухарида килә. Монда сорау тора мөмкин. Кайбер чакларда Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ләгънәт кыла бит инде ул. Ул бит ләгънәт кыла. Моны ничек аңларга? Мисал өчен, рибаны ашаучыга, ашатучыга, язып туручысына һәм шаһид булучыларына да Аллаһның ләгънәте булсын ди хадис Муслимдә килә. Икенче, хәмерне ясаучыга, һәм ясатучыга, ташучыга, һәм ташышучыга, эчүчегә һәм эчертүчегә, хәмердән кергән файдасыннан яшәүчегә Аллаһның ләгънәте булсын ди. Абу Дауудта килгән хадис. Менә бит, бар бит инде. Кардәшләрем, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям монда бер махсус кеше турында әйтмәде. Ул Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шул сүзләр белән гынаһының дәрәҗәсен безгә күрсәтте. Менә шундый дәрәҗәдә ул гынаһ. Анардан ерак булсын өчен. Менә аның мөһимлеге. Менә шул иң яхшысы. Шуны аңларга кирәк, кардәшләрем. Шуңа күрә без каргауга, дөрес карга тиешбез. Кешеләрне каргарга ярамый. Аның өчен син матур дуа кыл. Әгәр дуа кыла алмыйсың икән, эндәшмичә кал. Әмма хәзер теге беренче сөйләгән кыйсага кайтабыз. Әтисе тыңламыйча бала йөгереп китте бит. Аягын сындыр диде. Аягын сындырды бит. Менә без безнең балаларга карата, якыннарга карата бик зур игътибарлы булырга тиешбез. Чөнки авыр булган чакта, ачулы очракта, әнingә булсынмы, әтиңә булсынмы, балаңа булсынмы, хатыныңа булсынмы, иреңә булсынмы, ләгънәтле яисә начар дуа кылырга мөмкин. Һәм шул дуа кабул булырга мөмкин. Ни өчен? Чөнки ул вакытта безнең ихласлыгыбыз ачу белән бик зур дәрәҗәдә. Без моны бик нык телибез. Аны теләгәндә. Шуңа күрә бик игътибарлы кирәк. Ачуың чыкты икән, матур дуа кыл. Бераз инде кызык, бүгенге көндә кайбер чакларда балаларда әниятигә ачулар чыга.
Инде ризыгын, сыңгы ризыгын әзер биргән әниятигә, сыңгы киемен биргән әзер булган әниятигә. Ләкин дөрес дип әйтмим, ашу чыгарга тиеш түгел. Ләкин ашуң чыкса да авыр сүздән саклан. Нашар дуадан саклан. Чөнки бердән бер көнне кайтырсың, әниятең инде вафат булырлар. Инде кире кайтара алмассың. Балаларга карата матур дуа кылырга кирәк. Әгәр дә нашар дуа кылсаң, эй, бәхетле булмайсың дигән сүзләр белән, Алла сакласын, бәхетле булмаса. Без бит телибез балаларыбызга гел игелек. Шуңа күрә телләребезне, җәсәтләребезне дөрес сүзләргә һәм дөрес гамәлләргә иретергә тиешбез. Иретергә, турыдан туры иретергә кирәк. Әгәр дә шул вакытта син иреңдә нашар сүз әйтергә, үзеңә бер газап әзерлә. Мәсәлән, сүз нашар әйттең, 20 тапкыр отжимание мәсәлән. Ул гади нәрсә, ләкин иретергә үзебезне тиешбез. Әгәр дә нашар сүз әйттең, тәһарәт алып намаз укы дигән нәрсә. Хәтта тәмәке тартса кеше, шул усул белән тәмәке тартуны бетергә була бит аны. Әгәр дә нашарлык эшләдең, нашар сүз әйттең, димәк, үземә җәза. Мин тәһарәтем булса да, булмаса да, тәһарәт алып намаз укыйм дисәгез, bir атнадан соң, яисә bir-ике атнадан соң инде нашар сүз авызыңнан чыкмас, иншаллах. Дөрес әйтәм. Чөнки шайтан шулай эшли ул. Саны беләс ул кысаны. Bir вакытны bir галим яна bir кеше килә әйтә, мин алтынымны каядыр качырдым, белмим каян ди. Ярый, төнге намазны укы, төне буе намаз укы дигәч, ярый ди. Бу хәзер беренче рәкъәткә генә басты да, искә килеп төште моның кая алтынны качырганын. Теге галим яна килде әйтә, каян син белдең искә төшүемне? Син ди. Шайтан ди, синең төне буе намазда басып тору теләмәс, ул сиңа алтынны бирер ди. Шакрамында да кардәшләрем Алла субханаһу ва тааля ярдәм итсә иде. Телләребездән балаларыбызга карата, әни-әтиләребезгә карата, туганнарыбызга, хәтта белмәгән кеше булса да, аларга да карата. Чөнки бер җәмгыятьтә яшибез. Гөл, матур, игелекле сүз һәм дуалар да чыкса иде. Субханакаллаһу бихамдик, ла илаха илlallah.